Сәлам дуслар. Сез татар телен онлайн өйрәнеп була икәнен беләсезме? Күп кенә чит илдә яшәүче татарлар әлеге онлайн курслар ярдәмендә татар телен камилләштерә. Һәм инде без бүген шундый онлайн мәктәп оештыручыларының берсе Алима апа Салахетдинова белән аралашабыз. Алима апа, исәнме? Сәлам Казан татар балалары. Сәлам. Алима апа, Алима мәктәбе ул нинди мәктәп? Беренчедән син әйткәнчә, бу безнең онлайн мәктәп. Һәм бу татар теле генә дә түгел, бу ниндидер татар мөхитен булдыра торган онлайн платформа дип әйтер идем. Бик яхшы. Алима апа, сезнең мәктәбегездә кайсы илдәге татар балалары укый? Хәзерге вакытта иң күп балалар ул Америка белән Канада илләреннән. Шулай ук Европадан безнең Алмания, Франция, Казахстан, Төркия, Чехия, Словакиядан менә Эстониyaдан кушылдылар. Казахстан дидем бугай. Шулай. Һәм инде менә бу уку елында безгә Рәсәйдән дә, Мәскәүдән, Иркутскидан, Пятигорсктан тоташучы татар балалар бар. Балалар бик күп илләрдән икән. Сез әлеге балаларны каян табасыз? Хәзерге вакытта алар инде үзләре табалар. Менә беренче елны мин бу дәресләрне башлаганда фақат үземнең балалар өчен татар теле дәресләрен оешып калыйм әле дигән идем. Һәм шуннан менә карыйм, Йосыф улым шулайрак сөйләшә. Менә бер танышымның баласы шулай, ул да менә яхшы белә. Ничектер дуслар арасында башланган эш акрынлап ул үсә барды. Чөнки тел дәрәҗәләре төрле, яшьләре төрле, кызыксынулары һәм шулай итеп Америка, Канададан әз генә үсеп, инде чит илләрдән үзләре хәзерге вакытта үзләре белеп табалар. Ниндидер сарафан радио белән дип уйлыйм. Кызык. Дәресләр үткәрү өчен нинди материаллар кулланасыз? Балаларның менә һәрбер сыйныфның үзенең максатлары бар. Максатларыннан чыккан программа төзелә. Димәк, ул мәсәлән бер сыйныф ул журналистика белән бәйле булырга мөмкин. Бер сыйныф блогерлык, бер сыйныф әз генә татар теле һәм шахматка якынрак. Һәм менә бу кызыксынуларыннан чыккан программаны аны менә бернинди аерым дәреслек таба алмыйбыз. Ничектер укытучылар һәрбер дәрескә үзләре программа дәрес төзеп төзиләр. Әмма аерым әйтеп китәсе килә, татар телен белмәгән балалар өчен һәм аеруча Америка, Канада балалары өчен иң уңай татар телен өйрәнү дәреслеге ул сәлам дәреслеге. Яхшы, Алима апа, сез дәресләр вакытында Шаян ТВ каналында чыккан тапшыруларны карыйсыз дип беләбез. Әйтегез әле, сезгә аның кайсылары күбрәк ошый? Мин үзем балалар белән төрле әйберләр карыйм, үземнең балалар белән. Ә менә мәктәптә күбрәк сәяхәтне тыңлыйлар. Һәм менә сезнең анда рубрика бар, тарих рубрикасы, кызык. Мин балалар белән үзем без калеп тапшыруын бик карыйбыз һәм сәяхәтне карап чыга башладык. Чөнки күп кенә сәяхәт итүче балаларны шәхсән беләбез. Дөрес, Шаян ТВ кара булырсың шәп бала. Алима апа, сезнең мәктәбегездә балалар гына укый аламы, яисә әти-әниләр дә татар телен өйрәнәме? Соңгы елда әти-әниләр кушыла башлады. Чөнки шундый нәтиҗәгә киләбез. Бу бит инде мөмкинчелекләр дигәндә атнага бер укыйлар. Анда Казахстан белән Сан-Франциско вакытын туры китерергә чыпшынап ул бер генә мөмкинчелек атнага бер тапкыр татар теле дәресенә чыгу име. Һәм шамалы алганчы атнага бер тапкыр гына телне өйрәнеп булмый име. Шуңа күрә менә минем хәзергә 4 гаилә бар. Әти-әнисе әйтә, biz инде бер ел укый бала, ләкин барыбер сөйләшә башламый. Безгә үзебезгә өйрәнергә кирәк дип. Әти-әнисе укый, гомумән татар милләте булмаган әти-әниләр укый. Алман менә әтиләре бар, төрек әниләре бар, урыс әниләре. Менә алар бөтенесе татар телен өйрәнәләр хәзер. Минем хәзергә әти-әниләрдән 9 кеше татар телен өйрәнә һәм алар балалар белән аннары эшләрне эшләргә иде җиңелрәк. Һәм гомумән менә андый системалы эшләү миңа бик күңелемә рәхәтлек китерә. Минемчә дә бу бик тә яхшы мөмкинлек, чөнки бик күп мәктәпләрдә әлеге сорау һаман да актуаль булып килә. Алима апа, әйтегез әле, Канада балалары татар балаларыннан аерыламы? Дөресен әйткәндә, балалар ул бөтен җирдә балалар, алар бөтен җирдә кызыксынучан, күзләре янып тора, ләкин аермалы яклары да бар. Мин аны хәтта плюсмы, минусмы белмим, ләкин ул бар. Канада балалары озаграк бала булып кала
Һәм мин аны беләсезме, мәктәп һәм укыту системасынан күрәм. Чөнки мәсәлән, беренче сыйныфларда, икенчедә, башлангыч сыйныфларда эше юк диярлек Канада баласының. Ул 3 сәгать эшкә хәтлек мәктәптә, шул сәгать 8-дән эшкә хәтлек, һәм ул анда 3 тапкыр урамга чыга. Димәк, аның теге ял итүе күбрәк, ия кайтып аның эше юк, һәм ул миңа калса ул бер тәэсир итә, әйме? Казан балалары белән сөйләшкәндә алар шундый җитди. Алар менә ничектер олыларча бөтен әйберне чамалыйлар. Әйтәм ич, мин аны плюсмы, минусмы белмим, ләкин менә шундый әйбер бар. Һәм икенче менә Казан балаларына бик теләгән әйберем бу Канада баласы кимендә 2 тел белә. Бу менә минималь. Гомумән менә Квебекта бу 3 теллелек. Кайрыйсың гарәп баласы, ул инглизчә, французча, гарәпчә белә. Молдаван балалары 4 тел белә, русча да, молдаванча белә, инглизчә, французча белә. Һәм менә мин Казанга, Канадага күчкәндә, ой, минем балаларым да 3 телдә белә дип килгән идем. Бу монда норма икән. Гомумән теге менә әзгенә борынымны төшердем дә, бу гадәти нормаль як, һәм мин аны бөтен менә татар балаларына бик теләр идем, телләрне күп белергә һәм комиссияләшергә. Икенче әйбер, Канада кешеләре һәм Канада балалары акцент, мин дөрес сөйләшәмме, дөрес сөйләшмимме дигән әйбергә бөтенләй борчылмый. Менә ул табигый итеп сөйләшә башлый һәм аны бер кеше дә хата итеп санамый. Шуның өчен бөтен татар балаларын кунакка чакырам һәм бу гадәтне тапшырырга бик теләр идем аларга. Рәхәтләнеп килербез, Алим апа. Әйтегез әле, сезнең Канадада иң ошаган һәм иң ошамаган әйберләр бармы? Бар. Канада бик Казаннан ерак урнашкан. Иң яратмаган ягы шул. Чөнки бик ерак, очарга да ерак һәм билетларны кыйбат. Дөресен әйткәндә, һәм Казанны бик нык сагынабыз. Балалар да, мин дә, гаилә белән. Бу иң яратмаган әйбер. Табигате шундый ук, ошамый дип әйтмим. Иң ошаган ягы Канадада табигатьне бик саклыйлар, бик кадерлиләр. Миңа бик бу әйбер ошый. Иң яратканнардан шул әйе. Һәм гомумән Канадада иң яраткан әйбер тагын кешенең менә тәртип һәм хокукны саклый белү. Менә үзлектән. Бер кеше әйтми дә, менә ләкин һәрбер кеше башка кешенең хакын, хокукын саклап тора. Әйе, һәр илдәге халык үзенчә аерылып тора. Алим апа, бик зур рәхмәт, уңышлар сезгә. Рәхмәт. Сау булыгыз. Дуслар, Шаян ТВ үз эшен дәвам итә.